Рамазан айы башланып китү белән котлау сүзләрен Татарстан Республикасы Диния нәзарәте башлыгы Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин җиткерде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләрем. Рамазан айларыбыз мөбарәк булсын. Сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә Рамазан ае кергәндә җәннәт капкалары ачыла, җәһәннәм таму капкалары ябыла һәм шайтаннар шылбырга бәйләнә дип әйтә. Башка бер хадистә, кем Рамазан аенда уразада булса, ураза тотса, иман белән бергә, вахтисабан, һәм Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, гуфира лаху ма тaqaddama min замби, аның барча гөнаһлары гафу ителер. Башка бер риваятта ман кама Рамаданан, ягъни кем Рамазанны гыйбадәттә үткәрсә, ягъни таравихлар укып гыйбадәттә булса, аның да барча гөнаһлары гафу ителер дип әйтәләр. Иншалла гаит көнендә шипшиста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп әйләсен. Аллаһ субханаһу ва тааля тоткан тотачак уразаларыбызны, биреләчәк фитр садакаларыбызны кабул итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.